Xayrli erте, Татарстан дәүләт телевидениесінің яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Ания Гыйбадуллина, безнең бүгенге чыгарылышта. Республикада яңа битлек режимы гамәлгә кертелә. Бу уңайдан барлык хезмәт коллективларында да битлек кияргә тәкъдим ителде. Умарталарның яңа нәселе фәнни казанышлар һәм алдынгы технологияләрне кулланылып чыгарыла. Питрәш районыннан безнең махсус репортаж. Татар балалары өчен яңа татар герое барлыкка килде. Татарстан милли китапханәсендә Туган Батыр брендын һәм китабын тәкъдим иттеләр. Бүген Россия флагы көне. Татарстан халкын бәйрәм белән Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Россия триколоры төсләрендә безнең күп милләтле халкыбызның тормыш яшәешен раслый торган принциплары, фикерләр хаклыгы, намуслылык, батырлык, ирек һәм гаделлек идеяләренә тугрылык чагылдырылган. Флагны күтәрү белән барлык мөһим вакыйгалар билгеләп үтелә. Яңа уку елы илнең барлык мәктәпләрендә һәр атна дәүләт флагын күтәрү һәм ил гимнын башкару тантанасыннан башланачак. Россия Федерациясының кызыл дәүләт флагына карап, һәр кем ватан өчен горурлык хисен кичерсен, дип теләде парламент җитәкчесе. Патриотизм дәресләре, Россия гимны һәм әлемне күтәрү. Республика педагоглары традицион август конференциясына җыелып, мәктәп программасында булган масштаблы үзгәрешләр турында фикер алышты. Каралган мәсьәләләр арасында Татарстанның дәүләт телләренә кагылышлысы да бар иде. Тулырак алдагы язмада. Такого оборудования мы еще не видели. Биология дәресендәге тикшеренү нәтиҗәләре белән хәзер онлайн рәвештә алмашырга һәм аларны электрон архивта сакларга була. Яшел Үзән укучыларының әлегәчә мондый мөмкинлекләре юк иде. 1200 укучыга исәпләнгән Ломоносов исемендәге лицей Яшел Үзәннең 90 еллык юбилеена зур бүләк булды. Татарстанның мәгариф инфраструктурасын яхшыртуга 4 елда 40 миллиард сум акча юнәлтелгән. 2022 елда республикада цифрлаштыру елы, мәктәпләргә 12 000 компьютер тапшырылды һәм тагын шуның кадәр алыныр дип көтелә. Электрон белем бирүнең яңа версиясе укытучыларны кагаз эшеннән арындыра, тиз арада хисап тотарга мөмкинлек бирә. Укучылар өчен кушымталарда да кызыклы мөмкинлекләр бар. Возможность отслеживать рейтинг в классе и рейтинг среди классов. Да, они очень любят подобные обновления. 22 елның 1 сентябрьннан республика мәктәпләренең уку планнарында әтиәниләрнең сайлап алу нигезендә Татарстан Республикасы дәүләт теле, татар теле предметы кертеләчәк. Татар телен дәүләт теле һәм туган тел буларак укыту агымдагы елда федераль реестрга кертелгән. Сегодня на выставке мы видели очень интересные. Бүген без күргәзмәдә цифрлы белем бирү контентының бик кызыклы мисалларын күрдек. Мәсәлән, татар теле сүзлеге яки татар телендә мультфильмнар. Бу шулай ук мәгариф системасында мөһим ресурс. Уңышлар гына түгел, проблемалар турында да фикер алыштылар. Шуларның берсе яшүсмерләр җинаятьчелегенең үсеше, криминал һәм деструктив агымнар омтылышлары яшьләрне үз рәтләренә җәлеп итәргә тырышулары. Более трети правонарушений, совершенных нашим подрастающим поколением или с их участием, отнюдь не детские преступления, это убийства, грабежи, разбои и кражи. На учетах нашего министерства стоит почти 2500 несовершеннолетних правонарушителей. Шуңа күрә үсеп килүче буынны лайыклы мисалларда тәрбияләү мөһим. Россиядә яңалыкларның берсе булып, үз илеңнең әләмен күтәрү һәм мәктәпләрдә дәүләт гимннарына кушылып җырлау, мөһим темалар турында сөйләшү дәресләре. Разговор о важном, который предполагает обсуждение актуальных вопросов детей с классными руководителями. Необходимо воспитание у подрастающего поколения чувства гражданственности. Максат укучыларны һәр яклап үсеш алган шәхесләр итеп кенә түгел, үз иленең патриотлары буларак та тәрбияләү. Алия Галиуллина, Инна Данилова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Яңа уку елы башлануга санаулы көннәр калып бара. Республика мәктәпләрендә соңгы әзерлек эшләре бара. Бу көннәрдә Түбән Кама шәһәре мәктәпләренең әзерлеген махсус комиссия тикшерә. Аның кайбер нәтиҗәләре турында киләсе репортажда. Белгечләр алдында 32-нче гимназия коллективы имтихан тотты. Махсус комиссия әлеге учреждениенең уку елы башлануга әзер булуын раслады. Ремонт ясалган, кирәкле җиһазлар әзерләп куелган. Мәктәпне җентекләп әзерләдек. Сантехник Шакиров Айдар җылыту системасын тикшереп чыкты. Газоннарны тәртипкә китердек. Ашханәдә төзекләндерү эшләре үткәрелде. Стеналар буялды, җиһазлар алыштырылды.
Спорт залы да текшерүү өткөн, спорт жиһазлары жетерлик, 17 баскетбол быжырасы коюлган, барлык шартлар да тудырылган. Школа готова. Школа готова, да, конечно. К занятиям физкультуры. Спорт залы тулысынча жиһазландырылды. Физкультура дәресләрен тиешенчә уздыру өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Бассейн да әзер. Жылыту сезонында ул кулланышка керә. Комиссия балаларның иминлеген тәэмин итүгә аерым игътибар бирә. Монда таләпләр җитди. Моңа кадәр янгыннан саклану юнәлешендә Роспотребнадзор кимчелекләр тапкан иде. Барысы да төзәтелде. Мәктәп уку елына әзер. Хәзерге вакытта Түбән Кама районында 60 уку учреждениесенең 43-е тикшерелгән, ә Татарстанда барлыгы 118 мәктәп ремонтланган, күбесендә капиталь ремонт ясалган. Уку йортларында 163 азык-төлек блогы яңартылган. Инна Данилова, Денис Макаров, Татарстан яңалыклары. Акрынлап республикада битлек режимы яна гамәлгә керә. Бу коронавирус белән авыручылар санының артуына бәйле. Саклану чараларын куллану хәзер министрлар кабинетында узган барлык киңәшмәләрдә дә мәҗбүри шарт. Шулай ук барлык хезмәт коллективларына да битлек киергә тәкъдим ителде. Битлек режимы ничек сакланасың? Хәбәрчебез кызыксынды. Масочный режим. Обязательное ношение гигиенических масок. Биредә гади куркынычсызлык кагыйдәләре хезмәткәрләр, хәтта цифрлы хезмәткәрләр өчен дә актуаль. Битлек кигән робот та куркынычсызлык турында сөйли. Бездә һәр вакыт тепловизор булды. Пандемияның элеккеге вакытыннан бирле без гел битлек режимын саклап килдек. Гади генә булган бу тәкъдимнәр хәзер яңартыла. Татарстанның күп кенә хезмәт коллективларында янәдән битлек режимы кертелде. Ул хәзер министрлар кабинетында узган киңәшмәләрдә дә мәҗбүри. Соблюдают. Президентның битлек режимын саклау турындагы тәкъдимен үтәлә. Без киңәшмәләрдә бер-беребез белән янәшәдә якын утырабыз. Битлек саклану чарасы булып тора. Әлмәт Шарлы мэриясендә дә, республиканың зур предприятиеләрендә дә режим саклана. Самое главное, Бу профилактик чара буларак кирәк. Шуңа күрә башкарма комитетта битлек режимын кертергә карар кылдык. Хәзер Татарстанда күмәк иммунитет нибары 3% дәрәҗәсендә. Бер атна эчендә генә дә авыручылар саны байтак арткан. Битлекләр әлегә беренче чикләү чарасы, ә чираттагысы прививка сату. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Республиканың 24 районы ветеринарларның күзәтүе зонасында. Чистай районында Африка дуңгызлар чумасының тагын бер чыганагын таптылар. Куркыныч тизлек белән таралырга мөмкин булган авыруны авылларның берсендә шәхси хуҗалыкта теркәгәннәр. Бу инде 4нче чирак. Узган атнада аларны Югары Ыслан һәм Спас, Сыңрак, Мамадыш районнарында ачыклаганнар. Республикада дуңгызлар чумасы таралу куркынычы янау сәбәпле 6000 баш дуңгыз юк ителгән. Хәзер күзәтү зонасында республиканың 24 районы калган. Бу хәлне баш ветеринария идарәсендә аңлаттылар. Питрәш районыннан Мансур Фәйзуллинның умарталыгы гадәтти генә түгел, ул умарта кортларының нәселен яхшырту лабораториясе дә. Умарталарның яңа нәселе фәнни казанышлар һәм алдынгы технологияләрне кулланылып чыгарыла. Эксперименталь умарталыкны хәбәрчебездә күреп кайтты. Работа сложная. Сейчас вот жало захватываем крючком. Ана кортларны ырыкландыру процессы үзенчәлекле. Кортны кече контейнерга ябып, шунда улекисле газ җибәрәләр, йоклаталар. Стереомикроскоп 30 тапкырга зурайтып күрсәтә. Светодиод нурлары умартачыга ярдәмгә килә. Ырыкландыру өчен 2 минут вакыт җитә. Матка у нас осеменена. Стажлы умартачы Мансур Фәйзуллин умарта кортларын инструменталь ырыкландыру белән 7 ел шөгыльләнә, башкаларны да өйрәтә. Табигатьнең үз кануннары булса да, нектар җыюга һәвәс уңган умарта кортлары җитешми дип саный. Ана кортлар табигый ысул белән ырыкланганда теләсә нинди нәселгә туры килергә, бал җыярга сәләтсез, ялкау яки усал нәсел корты белән ырыкланырга мөмкин. Мин яхшы тырыш нәсел кортларын сайлап алам. Мондый кортлар аерылып тора. Алар йорт бөҗәкләре кебек сабырлар, тырышлар. Мансур Фәйзуллин умарталыкта күбрәк бал алу, агрессив кыргый кортлардан котылу өчен нәсел эше белән шөгыльләнә башлый. Уңган, тырыш холыклы ана кортлар өчен шулай ук яхшы сыйфатларга ия булган ата кортларны сайлап алып, ырыкландыруга керешкән. Эксперименталь умарталык йорт каршында гына, шулай ук кыр һәм урман умарталыклары да бар. Җыелган балның көндәлек артуын контрольләтү өчен бер өлеш умарта кортларының авырлыгын үлчи. Быел бал 5 килограммга кадәр арткан көннәр булды. Әнигездә көнгә 2 килограммга кадәр арта. Менә күрәсезме, кабат бал җыйганнар. Саргылт төстәге бу бал көнбагышныкы. Быел карабыдай белән болындагы төрле чәчәк балы да бергә кушылды. Ул бик тәмле.
Умарташы әйтүенчә, кәрәс тулса бал суыртуга әзер, ә быел бал мулмурга тиеш. Умартачылар юкә, карабыдай, көнбагыш, чәчәк балын суыртканнар инде. Һәрберсе микроэлементлар байлыгы белән файдалы. Татарстан умартачылары алмаз пасты бәйрәмендә генә дә 2 тоннага якын бал саткан. Фәнис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Ринат Сахибгәрәев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары, Питрәч районы. Бу районының Ивашевка авылында декабрист Василий Ивашев исемендәге парк табигать һәйкәле бар. Территориясендә күп еллык агачлар, юкәләр, наратлар үсә. Бүгенге көндә дворяннар яшәгән урынны хәтерләткән күренешләр калмаса да, тарихи мәгълүматлар сакланган. Ивашевлар утары турында тулырак Буадан Алсу Сәмигуллин язмасы. 4 гектар җире моның. Ивашевлар утары урынында бүгенге көндә 100 еллык юкәләрдән башка берни дә юк. Заманында дворян гаиләсе яшәгән җирдә төзелеш калдыклары да калмаган. Шушы авылда туып үскән өлкәннәр генә бу урынны азмы күпме хәтерди. В детстве Бала чакта анда байлар йорты булуын белә идек. Тик аның инде нигезенә калган иде. Шуннан кирпечләр алганыбызны хәтерлим. Ивашевка авылы 1670 елда барлыкка килгән. Тарихта бу хакта берничә төрдә язылган. Фаразларның берсе буенча бу җирләрне атаклы хәрби Ивашевка тугры хезмәте өчен Екатерина патшабикә биргән. Петр Ивашев был генералом, пехотным, еще в армии Кутузовым где-то там был. Петр Ивашев генерал булган. Кутузов белән сугышларда да дан яулаган. Казанышлары өчен аның гаиләсенә бу җирләрне бүләк итеп бирәләр. Сембер губерниясенең Ундур авылы да шунда керә. Ивашевларның бирегә кайтып йөрүләре, крепостное право кире кагылганчы крестьяннарның алпавыт җирләрендә хезмәт итүләре билгеле. Аның зур именисе булган, 2 этажлы зур йортлары булган. Бу күрше тирәдә бөтен кырлар, шул алпавыт җирләре булган. Рәсми мәгълүматлар буенча 4 гектар территория Петр Ивашевның улы декабрист Василий Ивашев исемендәге парк табигать һәйкәле булып санала. Бу җиргә тезергә ярамый, потому что особо охраняемый памятник природы дип атала бу җир. Заповедник, Зия буйлары дигән заповедник тоже моны контролирует тора. Реестрда утыра ул Министерство экологияның реестрында. Район үзәгеннән 7-8 километр ераклыкта урнашкан Ивашевка авылында хәзер нигездә дача йортлары гына. Табигаты һәм тарихи урыннары белән киләчәктә ул туристларны да җәлеп итәр дигән өмет бар. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Татар балалары өчен яңа татар герое барлыкка килде. Татарстан милли китапханәсендә Туган батыр брендын һәм китабын тәкъдим иттеләр. Кем соң ул чын татар батыры? Бу һәм башка сорауларга җавапны журналист Искәндәр Гыймалдинов әзләде. Җирдәге хәят бер туктамый, үзгәреп тора. Әйе, бу Туган батыр әсәренең кереш сүзе. Әсәр 3 телдә язылган, аның эчтәлеге әлеге кереш сүзе аша ачыклана. Һәм инде киләчәктә безне 2нче китапта көтеп кала. Туган батыр балалар һәм яшьләр арасында татар батыры образын торгызу һәм популярлаштыру буенча чараларны гамәлгә ашыручы бренд. Әлеге проектны тормышка ашыручылар Туган батыр образын яңа сюжетлы блокбастерларда иң беренче чиратта Туган батыр китап әкиятендә гәүдәләндерергә ниятли. Чөнки кыйммәтләр барыбер үзгәрмәде кешеләрнең. Туган җирдә туганнарына, ата-анаңа мөхәббәт, ул тугрылык, бер-береңә хыянәт итмәү, бу бит һәрвакыт кирәк асыл сыйфатлар булды. Шуның турында менә шул кешедә нинди яхшы сыйфатлар булырга тиеш, шул сыйфатларны төп геройга салып, аны төрле ситуацияларга, төрле вакыйгаларда катнаштырып язылды. Образны популярлаштыруның беренче адымы образның концепциясын һәм аның брендын эшләү булды. Татар батырын сәнгать әсәрләрендә күрсәтү өчен тарих, халык аваз иҗаты, әдәбият, бренд тудыру буенча белгечләр җәлеп ителде. Концепция милли геройга хас иң кыйммәтле сыйфатлар чагылыш тапкан татар мәкаләләренә, әкиятләренә һәм бәетләренә үткәрелгән контент-анализ нәтиҗәләре буенча булдырылган. То есть мы несколько дней с детьми работали, то есть это все 6-7 классы в этой школе. Без берничә көн балалар белән эшне алып бардык. Алар өй эшләрен әзерләделәр, үзләренең өстәл уеннарын ясадылар. Кайберләрен сез инде уйный аласыз. Без алар белән төркем төзедек һәм кире элемтә алып барабыз.
Туган батыр бар яктан булган. Бу спортта, укуда, актерлык осталыгы да, хәтта киберспортта. Тиздән бездә Туган батыр турниры узачак һәм бүләкләр биреләчәк. Шулай ук без Туган батырның аерым бүләкләрен бирәчәкбез. Ул хезмәткә һәм оборонага әзер билгеләре кебек булачак. Хәзер заман балаларының күз алдында сокланырлык образлар булырга тиеш. Чөнки балалар төрле геройларны үзләре өчен үрнәк итеп ала, аларга ошарга тырыша. Татарлар дөньяда нинди сыйфатларга бәйле? Кавказ халкының безгә карата мөнәсәбәте, Кавказга барабыз, татарлар шундый хәйләкәр, алар куркак, шундый образ барлыкка килә нишләптер. Biz Радик Әфәнди белән сөйләшә башладык, фикерләдек, аннан соң бу фикер барлыкка килде. Чөнки балалар аркылы әкиятләр булса, мультфильмнар булса, комикс, башка әйберләр булса, шулай безнең гореф-гадәтләребезне, безнең батырларыбызны танытырга була. Чөнки хәзер кем безнең батыр, хәзер әйтсәгез, Камур батыр, тагын кем, кызганычка каршы образ юк, һәм бу әйберне үзгәртергә кирәк. Киләсе елда безне әсәрнең икенче өлеше дә сокландырыр. Хәзерге вакытта ул 3кә бүленгән: татар, рус һәм инглиз телләре. Хәзерге заманга юнәлеп әсәр күп телле. Китапка өстәп комикслар китабы да, мультфильм дә эшләнер дип көтелә. Искәндәр Гыймалдинов, Альберт Сафиуллин, Татарстан ялыклары. Татарстанның халыклар дуслыгы йортында Әйдә Шаярт фестиваленең финалы узды. Шаярт фестивале башланып китте һәм бүген ниһаять финал. Кайсы команда җиңер? Моны жюри әгъзалары хәл итә. Әйдә Шаярт фестивале 3нче сезонын финал белән тамамлый. Финалга барысы 6 команда чыкты. Һәм аларның һәрберсе чемпион исеме өчен көрәште. Уен 4 өлештән торды. Мәзәкләр күрсәтү, импровизация, видеовизитка һәм танылган кешеләр белән берлектә чыгыш ясау. Бер елмая торган смайл һәм 4 моңсу смайл. Беренче чемпион булабыз дип килдек. Әлеге вакытта ничә елмая торган һәм моңсу смайл? 3 конкурска барысы да безнең елмая торган, 15 елмая торган смайлик белән барабыз. Димәк, җиңү сезнең кулда бүген? Алла бирсә, өмет итәбез, өметсез шайтан гына. Нәтиҗәдә быел Зәябисе һәм Крәшеннәр КВН командалары чемпион исеменә лаек булды. Җиңүчеләр 100 мең һәм грамота белән бүләкләнде. Динә Нәҗметдинова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Эфирыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе дәвам итә. Студиябез кунаклары Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрының әйдәп баручы артистлары Альбина Гайзуллина һәм Булат Гатауллин. Сәнсез кунаклар. Сәнсез. Сөйләшү безнең темасы яңа театр сезоны ачылышы. Кариев театры аны нинди яңалыклар белән каршы ала? Беренчедән без тамашачыларыбызны җәйнең соңгы атнасын театрыбызда каршы алырга тәкъдим итәбез. Без тамашачыларыбызга Корт, Супер кияү, Мәхәббәт күгәрченнәре һәм Акчачәкләр спектакльләрен тәкъдим итәбез. Бу инде легендар спектакльләр сезнең театрыгызның әйе. Алга таба спектакльләребезгә рәхим итегез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Җәйнең соңгы көннәре рәхәт күңелле үтсен. Бу инде безнең бәйрәм көннәре дә бит әле шәһәребездә. Әлбәттә, Кариев театры белән бергә үткәрергә язсын бәйрәмнәрне. Һәм инде алга таба безнең сезон ачылышы көтелә. Бу безнең быел 35нче юбилей сезоны. Һәм без аны Йосыф спектакле белән ачырга дип уйлап торабыз. Шулай гына премьералар да көтеләдер, әйеме? Әйе, премьералар көтелә, алар күп булачак, ала бирсә. Алдагысын гына әйтеп китик, 14-15 октябрьдә бик көтелгән премьера безнең театрда, ул инде Ромео һәм Джульетта. Аның режиссеры Илсур Казакбаев. Эшләр башланды инде һәм без дә бик зарыгып көтәбез премьераның көннәрен. Әле премьера алдыннан әлбәттә инде сез безгә килерсез, бу турыда тәфсилләбрәк сөйләрсез. Кариев театрын без әле бик күп төрле фестивальләрдә катнашучы буларак та бик яхшы беләбез. Инде чакырулар килә башладымы? Чакырулар бар һәм алар күп. Аллага шөкер, менә инде без 9 сентябрь көнне
зур балалар фестивале кысаларында Тверь шәһәренә барачакбыз ала берсә. Бу фестивальнең кураторы Сергей Безруков һәм без анда Екатерина Гороховская куйган «Мио, минем Мио» спектаклен тәкъдим итәчәкбез ала берсә. Һәм 12 сентябрьдан башланып китә Апас Тәтеш Буа мәдәни дуга дигән халыкара сәнгать фестивале. Һәм безнең театр шулай ук бу фестивальдә катнаша. Монда инде безнең 34нче сезонның премьерасы Алтын чәч спектакле катнашачак. Режиссеры Резда Гарипова. Һәм шулай ук безне бик зур гастрольләр көтә. Зур гастрольләр бөтен Россия программасы кысаларында без ала берсә Севастополь шәһәренә юл тотачакбыз бер атнага. Анда инде без Ләйлә Мәҗнүн, Кәҗүл Читек, Хикмәт әкиятләре һәм Матур Сити спектакльләрен тәкъдим итәчәкбез. Сезнең театр иң яшь театр, шулай булгач инде яңа йөзләрдә һәр вакыт күренеп кенә тора. Быел да шулай булыр микән? Быел да шулай булыр бәлки, ләкин әлегә Инде яратып өлгергән бераз таныш булган йөзләр быел күбрәк балкыр. Бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Без әлбәттә сезгә уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.